Татарстан Дәүләт Советында мәктәпләр һәм балалар бакчалары арасында балаларны туган телдә укыту һәм тәрбияләү буенча республика конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. 200-гә якын гариза арасыннан 20 мәктәп һәм 20 балалар бакчасы финалга чыкты. Җиңүчеләр белән хәбәрчебез дә аралашып кайтты. Рамил Гайнуллин кызыклы уку уенын үзе уйлап тапкан. Балаларның игътибарын җәлеп иткән уен яңа сүзләрне өйрәнергә, телне тагын да матуррак, байрак итәргә булыша. Педагог 2-нче татар гимназиясен җитәкли, үзе укыта да. Туган телне популярлаштыру өчен хөкүмәт грантын алды. Күп еллар инде, дистәләгән еллар ана телендә, татар телендә фәннәрне укыта, һәм инде безнең гомумән укыту процессы, тәрбия процессы барысы татар телендә бара. Һәм инде уңышларыбыз да шулай ук дистәләгән еллар буе җыелган, көчле, алдынгы, әйдәп баручы специалистлар эшли бездә. Шулай ук административ составта бик көчле, укучыларыбызның күрсәткечләре белән без мактана алабыз. Алар күп, алар бик сыйфатлы һәм дөрестән дә безнең балаларыбыз безнең йөзебезгә беркайчан да кызыллык китерми. Конкурста 200 якын белем бирү учреждениесе катнашкан. Финалга 20 мәктәп һәм 20 балалар бакчасы чыккан. Бәйге 2 этапта узды. Башта читтән торып үзләрен тәкъдим иттеләр. Шуннан соң эксперт комиссиясе баллар куеп, рейтинг төзү өчен мәктәпләрдә балалар бакчаларында булды. Бүгенге көндә дә милли мәгарифнең үсешен, аның торышын, аның алга таба барышын көн кадагында тотабыз. Һәм бу безнең дәүләт өчен, безнең республикабыз җитәкчелеге өчен зур мөһим бурыч булып тора. Ата-ана үзенең баласының тормышында туган телнең никадәр мөһим икәнлеген аңласын, милләт, туган тел язмышы өчен җаваплылык хисен тойсын өчен милли мөхит телебезнең кулланыш даирәсе булу, барлык юнәлешләрдә дә иҗтимагый киңлекләр, мәдәният, вакытлы матбугат, телевидение, интернет, яшьләр белән эш, фән һәм башкалар бердәм һәм максатчан эш сырала. Конкурсның төп максаты татар, чуаш, мордва һәм башка телләрдә белем бирүче уку йортларының популярлыгын арттыру иде. Бу очракта җиңүче 20 мәктәп яки 20 балалар бакчасына минемчә аздыр инде. Күбрәк коллективларны уяту, кузгату өчен һәм күбесенең бу ярышта катнашу мөмкинлеген тудыру өчен биредә аларның санын арттырырга кирәк дип уйлыйм. Менә бу ел бүгенге очрашудан шундый нәтиҗә ясадым. Дөрес уңыш чиратында грантның гомуми суммасын арттыруга китерә. Минем алдагы елны инде үзенчәлекле туган телләр елы булуында исәпкә алып, президентыбыз бу мәсьәләдә безнең белән килешер дип уйлыйм. Менә шуңа күрә аның кулашын киңәйтергә кирәк беренче фикер. Икенче фикерем менә әле министр игълан итте. Республиканың иң яхшы 100 укытучысы дип инде туган телдә белем бирүче. Алар буенча да бәлки 100 генә укытучы аздыр. Чөнки без хәтта менә авыл хуҗалыгы министрлыгында эшләгән вакытта урак чорында меңләгән комбайнчыларны шушы максатка кызыксындыру өчен без күбрәк санда җиңүчеләрне билгеле идек. Менә ул мәсьәләдә дә безнең эш кулашын киңәйтергә кирәк дигән фикер. Мәгалимнәргә күбрәк ярдәм итү өчен республикада милли телләрдә укытучы 100 иң яхшы укытучы конкурсы старт ала. Документлар 1 декабрьгә кадәр кабул ителә. Алдагы конкурста җиңүчеләр дипломнар һәм 500 мең сум акчалата премияләр алды. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.